Исәнмесез. Теләсән инде вакытыяк хәбәр белән сезнең игътибарыгызны җәлеп итмәбез, вакытыгызны сезнекен дә үзебезнекен дә әрәм итмәбез. Юан газета, атнага бер чыга торган Ватаным Татарстанның беренче битендә бу юлы да шаккатыргыч үзгәреш. Беренче биттә президентлар түгел, гади бер тема. Бу юлы өч йортлы авылда булган икән газетаның хәбәрчесе Сулган чәчкә дип атала. Карагыз, җимерлек барган бер йорт һәм шулай итеп кечкенә авыллар турында язган бу журналист, бу шушы санда Сулган чәчәк, ул инде чәчәк бит барыбер. Ул авыл һәм бу мондагы кешеләр ничек яши? Менә карагыз, минемчә игътибарга лаеклы. Мондый авыллар күпчелек бит. Татарстан үзендә дә авыллар бетеп бара. Димәк, ул милләткә дә тәэсир итә инде. Шул ук санда коррупция турында язма булай дип атала. Койрыкны кисеп, майдан биздерү. Ватаным Татарстан яңа мөхәррир белән бераз гаҗәпләндерергә тели һәм җитди әйбер белән җәлеп итәргә тели. Ватаным Татарстанның шул ук санында Татарстан китап нәшриятының җитәкчесе Илдар Сәгъдәшин белән әңгәмә. Укучы килмәсә, китап үзе укучыга барыр. Китап чыгару яхшы гына бара, агайыны. Күп тонлыкларда чыга, төрле кызыклы әйберләрдә чыга. Укучылар кемнәр икән, яшьләр бар микән? Яшьләр хәзер китапны түгел, журналны укымыйбыз, журналны түгел, газетны укымыйбыз дип мактаналар, ләкин ул китап дигән, хәреф дигән, язма дигән, әдәбият дигән, публицистика дигән күренеш хәзергә бар. Инде чыдап киләсе буыннарның шушы әйберләрне таный башлавына, татар телендә таный башлавына да күрергә насип булса, бик яхшы булыр иде. Мәдәни җомга афоризмнар җыйган Зиннур Мансуров, ул Тукай турында афоризмнардан китап чыгарган кеше инде, ул ике телдә, хәтта өч телдә. Бу юлы да Зиннур Мансуров үзенең юбилее уңаеннан үзенең афоризмнарын бастырган. Шунда ук Аманулланың туган ягына кайтарып күмелүе турында язма бар һәм Кырым татарлары. Кырым татарларының бер вәкиле, шагыйрь, Йолдыз газетасының баш мөхәррире Диләбер Усманның юбилее икән. Шул уңайдан аның бер шәлкем шигыре биредә басыла. Ул Кырым татар телендә сөйләшә, яза торган, ләкин Казан татарының да телен белә. Бер шигыреннән гына цитата бирәбез. Кырымым, туган йортым, синдә тамырым, синдә халкым, бабаларым, зиратларым җыелса да, еракларга куылсам да, тик синең белән бәйле уйларым. Йөрәгемә әмер иттем, газиз туган җиргенә, үләргә ризамын менә, кайтсам бабам җиренә дип әйтелә. Хәсрәтлектә Казан буйларында җырладым, Тукай җырларын, анда эчтем Идел суларын, анда сидем Сәйдәш моңнарын, зәңгәр күзле татар кызларын, анда таптым газиз дусларымны, ләкин онытмадым якты Кырым йолдызларымны. Кырымым дисәм, рәнҗемә Казаным, дип әйтә Диләбер Усманов. Бу сөйләшүдә без Кырым турында искә алырбыз. Шул ук мәдәни җомгада баск, башкорт һәм татарларның кардәшлеге турында фәнни мәкалә бар Дилбәр Сөләйманованың. Ул Уфа буенча эшләнгән, Уфадагы гыйльми даирә буенча эшләгән Дилбәр ханым. Һәм бу язма бигрәк тә кызык. Уртаклыклар бар икән, баск теле белән башкорт теле һәм татар теленең кардәшлеге очраклы түгел дигән, ягъни хикмәтле шундый язмалар булгач, сезгә киңәш кенә бирәм, табасыз да укыйсыз инде. Баск белән башкортны үстерәбез дип телне бетерү дигән язмада Рәфкать Ибраһимов үзегезгә мәгълүм тел үстерәбез, милләт үстерәбез дибез дә һәм үзебез кистерәбез. Менә шундый сызлану бар, ягъни рәсми дәүләт басмалары бит булар. Татмедиядә чыга торган басмалар. Аларда да милләт өчен борчылу бар, эзләгән кешегә күлегезне төшермәгез. Әгәр дә үзегезгә фикердәшләр кирәк булса, эзләп табыгыз. Менә безнең мирас. Яшь күтәрмибез мондый калын журналларны, ләкин алар бар. Аларның тиражы да әллә ни зур булмас. 3-4 мең була инде. Казан утлары, Идел журналлары, безнең мирас, Мәгариф журналлары. Бу юлы безнең мирасның июнь санына игътибар итәбез. Әле июнь саны чыгып җитмәгән. Монда Сөембикә романынан Ольга Ивановнаның тәрҗемә бар. Аннан соң кайтырбыз әле. Һәм Новосибирский, Сибир татарлары турында язмалар, берничә язма бар. Шуларның игътибар итәр идем. Шат татарлары дигән язмасына Фәүзия Бәйрәмова язган. Нәрсәсе шаккатыргыч бу язманың? Анда Йорт Ора дигән авыл турында да әйтелә. Бу авылга ничә яшь дип уйлыйсыз? 1200 ел. Тарихи документлар шундый бар. Әлбәттә, ул гадәти авыл. Миндән дә барганым бар. Ләкин шушы Калыванов районы, Новосибирск өлкәсендә
татар халкының тарихы булуы күпләрегезгә билгеле түгелдер. Менә шунда яшәүче һәм аннан үсеп чыккан Набил Шаһабетдинов безнең янга һәр вакыт килеп йөри, язып йөри, интернетта бар. Ягъни Себер татарлары үзләре әле Идел Булгарстаны булган вакытта ук яшәгәннәр. Бу язмада Новосибирск шәһәрендәге татар мәхәлләләр турында һәм андагы данлыклы шәхесләр турында рәсемнәр, аларның биографиялары һәм аларның рәсемнәре китерелгән. Шул исәптән Азат Себер турындагы газет, Азат Себер газетасының баш мөхәррире Муса Юсупов турында мәгълүматлар һәм рәсемнәр ала аласыз. Минемчә, бу сенсацион әйберләр һәм хәзерге заманда кемсең ул атаклы Себер татарлары дисәң, Новосибирск татарлары, сез аны беләсез инде, әлбәттә, Закир Шахбан, ул җырчы, талантлы җырчы, шушы Новосибирскәдән үскән җырчы булып килде дә, татар моңы, татар җыры фестивалендә, бәйгесендә беренче урын алып, Казанда калды хәзер инде. Дистә еллар буе татарча җырлый. Тумыштан сукыр булган бу моңлы татар кешесе, ул бөтен милләтебезнең горурлыгы, Себер татарларының потенциалы, таланты җитәрлек. Шул ук санда Камышлы районына багышланган зур гына мәкаләләр бар. Һәм ахырда шушы журналда булган Сөембикә романы турында әйтәсе килә. Кырым турында искә алабыз. Сафагәрәй ханны беләсез, ишеткәнегез бар, Сөембикәнең ире, Казандагы соңгы ире. Монда сөйләнә Ольга Иванованың һәм аның алдыннан бергән Хади Атласиянең язмасында 1545 еллыгы хәлләр. Казан ханлыгы җимерелер алдыннан анда Казан ханлыгының бер өлеш бәкләре, зур билгеле кешеләре ханга, Сафагәрәйгә буйсынмыйча Мәскәүдән яу сорап илчеләр җибәрә торган булганнар. Мәскәү кенәзе килсен әле, коткарсын безне, Казанны яуласын. Ягъни оппозиция булган Казан ханлыгында. Бу өлештә сөйләнә Сафагәрәй менә шушы сатлыклармы яки Мәскәү яклылар Мәскәүдән ярдәм сораучыларга нинди репрессия үткәргән, ничек аларны җәзалаган. 1545 елны укып китәбез. Үч алу шул көнне башланды. Сафагәрәй әмере белән Кырым яугирләре атаклы Казан түрәләренең ишеген кайрып ачты. Аларны тиешле җәзасын күрсәтергә дип урамга сөйрәп чыгардылар. Башкалада акырган-бакырган тавышларга туктатып булмастай елау суктау авызлары тулды. Гади халык ярсу җәдакларга юлыкмас өчен иләреннән баш сузып карарга да курыкты. Ягъни Булат Ширин, Әхмәт Таргын кебек билгеле шәхесләр менә шулай итеп җәзаланып үтерелгәннәр, аннан куркып калганнар. Икән Казан ханлыгында, Казанның үзендә икегә бүленгәннәр. Бу өлештә Ольга Иванованың романының аны Мөдәррис Вәлиев тәрҗемә иткән Гәүһәр Шад дигән билгеле ханаканың ничек һәлак булуы турында. Ул күзгә ташланмый, аны җәзаламыйлар, ләкин ул киме белән чыгып, булак буйлап Кабан күлендә ниндидер упкынга ләгеп һәлак була. Ягъни күрсәгез, Кырым вәкилләре гадәттә Казан ханлыгының тәхетендә утыртылган булганнар, яки Мәскәүнекеләр, менә шулар таныша алмаганнар һәм Казан белән Кырым яки анда Мәскәү мәнфәгате капма-каршы килгән чаклар да булган һәм бер-берсенә шундый әләк җибәрү яки анда хакимият бүлешү һәм шулай итеп дистәләрчә, йөзләрчә кешеләрнең башларын юк итү булган һәм гаҗәеп түгел, менә шундый хәлләрдән соң 7 елдан соң Казан ханлыгы егылган. Ягъни тарихны өйрәнсәк, анда шәхесләр булыр. Тарихны өйрәнсәк, милләтебезнең фаҗигасын, аның дәүләтенең ничек булып чәчәк алган, атканын һәм ничек итеп югалганын белербез. Менә шуны белмәгән килеш тыныч кына дөньяны беләм, тарихны беләм, замананы аңлыйм дип елмаеп йөрүчеләр көлкә күренә. Чынында бу фаҗигалы тарих һәм хикмәтле тарих һәм кызыклы шәхесләр, алар әлбәттә теләсә нинди формада, интернеттәме, телевидениедәме, журналдамы сезгә килеп җитәргә тиештер. Җитмәсә инде үзегез эзләп табыгыз. Хәзергә сау булыгыз.